Хәсәншәех мәктәбе укытучысы Вәлиева Рузалия шигыре Әлифбам. Эчем пошса, моңсулансам кайчак, Әлифбамны алам кулыма. Актаргалыйм аны әкрен генә, Туктый-туктый һәрбер юлына. Искә төшә гамьсез бала чагым, Тырыша-тырыша хәреф танулар, Тәүге тапкыр кулга каләм алып, Әлифбамнан күчереп язулар. Рәсемнәрен карыйм, бар да таныш, Бит артыннан битләр укыла, Әле генә булган моңсулыгым Эреп юкка чыга, онытыла. Тукай, Муса шигырьләрен дә мин Әлифбамнан укып өйрәндем. Газиз әниемдәй изге китап, Гомерем буе аны сөярмен. Серле китап белем ачкычымның Туган җире Арча төбәге, Рәмзия апа, Сәләй агабызның балаларга иң зур.